MTV. Сәлам, xayrli kech deb исәнләшәм сезнең белән мин, Ландыш Нигъмәтҗанова. Сентябрьнең уртасына да килеп җиткәнбез инде. Өй мәшәкате, мәктәп арасында йөреп бу вакыт сизелми дә узган. Шоубыз тапшыруына бүленеп биргән вакытта нәкъ шулай тиз узып китәчәк. Шуңа күрә озакка сузмый яңалыкларга күчик. Бу тапшыруда Ришат Тәфатуллинның нинди зур бүләккә ия булуы, Зилия Әхмәтшинаның кибет ачуы, Гөлназ Асаеваның машина йөртү таныклыгын нишләтүе, Иркәнең гастроль туры хакында, татар шоу-бизнесының грандиоз чарасы турында мәгълүмат та бирермен. Бу атнаның иң теккә яңалыкларының берсе Ришат Тәфатуллин Башкортстанның атказанган артисты исеменә лаек дип табылды. Бу хакта җырчы үзенең Instagram аккаунтында хәбәр бирде. Җырчы тамашачысына рәхмәтләрен җиткереп видео яздырган. Үземнең шатлыгым белән сезнең белән уртаклашасым килә. Башкортстанның атказанган артисты исеме шушындый зур исем бирү өчен сезгә зур рәхмәт әйтәсем килә. Шунысын да искәртеп узам. Ришат татар җыры эстрада фестивалендә дә чыгыш ясаячак. Котлыйбыз, Ришат. Тагын да зуррак үрләргә ирешергә насыйп булсын. Зилия Әхмәтшина интернет кибетен ачып җибәргән. Волансоль дип атаган ул аны. Бирдә үзенчәлекле бүләкләр һәм Прованс стилендәге төрле эшләнмәләр сатыла икән. Шинми торган лавандалар букеты Франциядән төрле исле майлар һәм башкалар. Аларның барысы да Франциядән алып кайтыла ди Зилия. Аларны түбәндәге сайттан карап заказ да бирә аласыз. Бу сайтның дизайны да Зилиянең тырышлыгы икән. Бу яңалыкларны барысы турында сез volansol.store Instagram аккаунтыннан карап белә аласыз. Татар шоу-бизнесының иң көтеп алынган иң теккә тамашасы Татар җыры эстрада фестивале. Быелны 22 декабрь көнне узачак. Гадәттәгечә әлеге масштаблы чара Пирамида концертлар залында булачак. Оештыручылар әлеге серләрне ачырга теләми. Узган еллардагыча шаккатурлар булачак, дип кенә белдерде алар. Ничә еллар дәвамында алсу төстә булган Татар җыры логотипы үз төсенә кайтырмы? Бәлки фестивальнең форматы үзгәрер, әлеге сораулар ачык кала. Ләкин сез, дуслар, билетлар ала торыгыз. Бу чараны күрми калырга ярамый. Татарча солянка проектын сагынган идегезме? Алайса зур концерт сезоны ачылышына күлбәкләр сайлап, билетлар алырга ашыгыгыз. 27 сентябрь көнне Уникс концертлар залында сез яраткан җырчылар үзләренең өр-яңа җырлары белән чыгыш ясаячак. Сезнең өчен шәп концерт программасы һәм бүләкләр дә каралган. Килми калмагыз, көзне җырлап үткәрик. Татар эстрадасының популяр җырчыларының берсе Иркә бу елны яраткан тамашачысын концертлар белән сөендерәчәк. Җырчы Татарстан һәм Башкортстан буйлап гастрольләр белән йөриячәк. Көне-төне әзерләнәбез. Костюмнар, яңа җырлар, сәхнә бизәлеше барысы да карарга кирәк. Бераз курку хисе дә бар. Тамашачыма бу концерт программасы ошар дип өметләнәм ди җырчы. Казанда Иркәнең сольный концерты 6 октябрь көнне тәкъдим итәчәк. Билетлар инде сатуда. Биткәнче алып калыгыз. Узган атнада гына Гөлназ Асаеваның сөенчесе белән уртаклашкан идек. Җырчы кыз машина алып үзе руль артында йөри башлаган. Бу атнада ул инде беренче штрафын да алырга өлгергән. Кыз бөтенләй правасыз да кала язган ахры. Бу хакта ул Instagram аккаунтында язды. TMTV-га съемкага сынга калмыйм дип правасыз кала яздым дигән ул. Күрәсезме, яшьлек тавышы тапшыруы өчен Гөлназ нинди корбаннарга килә. Әлеге хит-парадның премьерасын сез һәр шимбә кичке 8-дә карый аласыз. Мин үз чиратымда Гөлназга юлларда сак булырга киңәш итәм. TMTV Production коллективы татар шоу-бизнесы өчен шәп видео-контент булдыручылар рәтендә. Аларның чираттагы клипларын көткән арада Айдар Ракифовның Син җырына төшерелгән клипның кыска вариантын карап үтик. Татарстанның атказанган артисты 3 бала әнисе уңган Хуҗабикә Лилия Муллагалиева.
Ник аны искә алдыммы? Дамир Зинатуллин нәкъ менә аның белән әңгәмә корган. Җырчының яңалыкларын, шәхси тормышындагы зур үзгәрешләр турында тулырак алдагы минутларда. Бездән аерылмагыз, карыйбыз. Сәлам дуслар, шоу-биз командасы бүген күзәтү бөҗрасында күтәрелеп, Казанның иң матур урыннарын карарга килде. Һәм минем янәшәмдә Татарстанның ат казанган артисты, популяр җырчы Лилия Муллагалиева. Исәнмесез? Сәлам. Хәерле көн барчагызга да. Иш хәлләрегез? Әйбәт, Аллага шөкер. Сез менә күзәтү бөҗрасында утырып йөргәнегез бармы, күргәнегез бармы? Менә беләсезме, мин беренче тапкыр бүген менә туглаем йөрергә дип. Чөнки мин үз гомеремдә бер тапкыр Чаллы шәһәрендә Гренадада эшләй менгән идем. Анда да яртысына менгәчтен безнең бер җырабыз ватылып калды. Һәм ни кызганыч, мин анда менеп җитә алмадым. Безне кире төшерделәр. Дуслар, зирә юкагына без иң куркыныч булмаган урынны сайладык. Ни өчен куркыныч булмаган урынны сайлаганны без соңрак әйтербез. Шулаймы? Шулай. Әйдәгез, киттек. Киттек. Ул вакытта сезне коткардылармы? Ничек булды анда? Ул берничек тә булмады, чөнки анда әкрен генә туктады да, и без әкрен генә төштек. И шуның белән шундый елыйсы килде инде менеп ураеп төшәлмәгәнгә. Миңа калса ул бу колесодан, бу бөҗрадан кичкенәрәк булгандыр кебек. Бүген алай булмас дип уйлыйм мин. Шулай булмас дип ышанып калам инде. Өметләнәбез инде, мин дә сөенеп, шатланып, менергә җыенам, сезгә ышанып, җегеткә, шуңа күрә. Әйдәгез, керәбез. Безне бүген күңелле маҗаралар көтә калсын. Күңелле аралашулар шулай ук. Шулай. Аллага тапшырдык. Лилия, карагыз, монда төрле шәһәрләр, төрле илләр, без кайсысын сайларбыз икән? Дубай бара хәзер менә. Нинди булса да ярый, миңа кондиционерлы булсын, самое главное. Монда шунысы кызык, монда кызу түгел. Без монда сезнең белән пешмәячәкбез. Салкын булачак. Прага килә. Менә үзе туктый что ли, или как? Безне юк, ул туктамый, ул әйләнеп тора, безне тукташ. Менә узып киткәндә туктадылар. Әйдәгез. Ни өчен моны сайладыгыз? Ну, көтеп торасы булмый шуңа. Әйтеңдә безнеке килә, Россия килә. Әйдәгез. Безнекенә утырыйк. Нинди илләрдә булганыгыз бар менә монда карагыз әле. Германиядә, Австралиядә, Сингапурда, Төркияләр, Египетлар инде алар. Менә мен карап торам, монда Германия бар бугай. Әйме, Германия бармы? Германия бар. Казахстан килә. Сингапур. Сингапурда булган барда. Менә Болгар. Спасский район, әйме? Киттек Болгарга. Без сезнең белән сөйләшеп куйган әле, мин сезгә сез дип индәшәм. Әзрәк тә картайту түгел микән? Ничегрәк ул? Син дип индәш. Мин дә сиңа җайлырак, син дә миңа син дип индәш. Рәхәтләнеп үзебезчә сөйләшик. Алайса, син дип индәшсәм, уңайлы. Киттекме? Ой, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бу кая бара? Биеклектән куркасыңмы? Юк, мин бийеклектән курыкмыйм. Чөнки без шулай Сингапурда булганда, анда шундый биек урыннарга мендек. Анда инде бөтен җир шары күренәдер кебек. Шуңа күрә мин анда менгәчтен дә кайбер кеше пыялага ябыша. Без Айгөл белән инде шундый набарат синеп, Айгөл Бариева белән. Шундый киресенчә теге шундый бийеклектән карап торганга сөенеп, шатланып туя алмадык инде шунда. Менә мондагы матурлык сезгә ничек? Ошыйм. Менә монда теге кызурлыкны күреп бетереп тә булмый, шундый менә теге иркенләп, әкрен. Бу ничәптер миңа астан караганда һәрвакыт әкрен менәдер кебек име. Ул бик кызу менә икән. Уже без инде биеклеккә менеп җиттек име. Менә хәзер берничә мизгелдән инде без иң биек ноктада булачакбыз. Бик матур инде, бик матур. Бигрәк тә монда килгән туристлар менә торганнардыр дип уйлыйм име. Казанның үзендә яшәүче кешеләр бик мәмиләрдер монда. Сезнең гаилә кебектер инде. Гаилә белән чыгасызмы кая булса да? Чыкалыйбыз инде, менә шулай паркларда йөргәләп, күбрәк инде су буенда яшәгәч, су буенча йөрибез инде без. Аннары соң балалар белән әле менә шушы Ривьерага да җәй буена берничә тапкыр килергә туры килде. Аллага шөкер, балалар белән инде аларга кайда рәхәт, шуны уйлыйсың инде. Менә монда безнең карасагыз, дуслар, Кремльдә карабызга кирәк. Әле син карап өлгермәдең бугай? Ой, бигрәк матур име. Бигрәк тә менә бу мин 13 ел буена эшләгән Казан милли мәдәният үзәгенә каршыда. Бу арада инде тиздән китап чыгарга тиеш. Китапның исеме? Ул гомумән минем җыр китабы булачак. Теге гади генә просто тоттым да шундый теге ноталардан гына торган түгел. Анда минем авторлар белән, менә мин 17 автор белән эшлим. Аларның биографиясын һәм аларның көнкүреш тормышларын әзрәк чагылдырып инде фотографиялары белән һәм
махсус бергә төшкән фотографияларын туплап авторлар белән шундый. Аннар инде китә нотасы җырның, минем җырым инде уртак безнең иҗат иткән. Менә шулай 50 җыр бер китапка керә ала бирсә инде менә бүген эшләрен төгәлләп дигәндәй маташам инде һәм бер айдан Алла бирсә безнең китабыбыз кулга алырлык булачак ала. Әлеге китапларны кая күрергә була? Ул китаплар Ул минем только бүләк итер өчен генә мин аны чыгарам. 1000 экземплярда. Мин аны үземнең концертымда тамашачыга бүләк итәчәкмен. кыйбатмы ул китап чыгару? Ну, кыйбат. Смотря нинди, аның нюанслары бик күп. Чөнки тег битенә карый, тышлыгына карый, форматына карый, размерына карый, бөтен нәрсәсенә карый. Күпме кеше катнашкан? Әйе, күпме кеше катнашкан, аннарысын аның фотолар белән, фотосызмы, төслеме, төссезме. То есть бик күп. Мәсәлән, 60-70 меңнән башлап, ярты миллионга хәтлек. Бу акча эшләү максатыннан эшләнгән эш түгел инде. Бу просто мин үземнең гомумән иҗат кичәмне үткәрәм, ниндидер бер шундый нәтиҗә ясасым килә, аннан алга таба атларга. Һәм бу китапны да инде пока мөмкинлегем барында чыгарып халыкка бүләк итәсем килә. Иҗат кичәсе турында, гомумән концертлар турында әле алдагы минутларда сөйләшербез. Без инде килеп тә җиттек бугай. Хәзер төшәбез. Безнең кабинка нык чайкала. Ошадымы? Ашады, искитмәле булды миңа. Күңелләрем булды шуның хәтлек. Табигать та шундый матур, теге һава торышы да яхшы вакытта, менә шундый күңелле сәяхәт булды. Димәк инде беренче тапкыр әлеге күзәтү буҗрасында булдыгыз. Әйе, беренче тапкыр булдым һәм мин моның белән бик шат. Рәхмәт сезгә. Тагын килегез. Йөрәк ярасы буяна, эзелсә дә бара, яратамын һаман да. Лилия, ничек хәлләр, нинди яңалыклар бар, нәрсәләр майтарып бирисез икән? Бу сентябрь айы минем искитмәлдә тыгыз айларымның берсе. Ул минем гомергә шулай булды. Чөнки мин үзем туганмын сентябрь айында, 29 сентябрьдә. Шуңа минем сентябрь айы ул бөтен ниндидер төп теге даталар була инде кеше тормышында. Алар бөтенсе дә минем шу сентябрь белән бәйле. Мин һәрвакыт концертларымны сентябрь айында ясарга тырышам. Ниндидер зур эшләргә тотынганда һәрвакыт сентябрь айында менә башкарырга тырышам. Менә бу ел да мин инде концертлар белән шөгыльләнеп, концертымны ясап, иҗат кичәмне үткәрергә дип йөрим. Көндә шуның артыннан мәш килеп йөрим, яңа җырлар туплыйм. Соңгы елларда бит инде мин гел үземнең җырларны гына җырлыйм. Шуңа бу концертта инде минем кичәмдә бары тик үземнең җырларым гына яңгыраячак. Бары тик минем автор буларак дип әйтим инде. 29 сентябрь туган көндә пирамидада инде концерт булачак. Иҗади кичә. Әлеге концертка ничә процент хәзер инде? Бер 60% дип әйтик микән. Бераз безнең вакыт бар әле, шуңа күрә ул инде соңгы көннәрдә инде ансы теге бөтен әзер. Ул беләсеңме, менә 100% әзер булсаң да мин әзер түгел дип уйлыйсың үзеңне. Ул бары тик менә концерт үтеп китәчәк, яннарсың мәсәлән дисәң, үтеп тә китте. Менә шундый теге бер зур әзерлек белән әзерләнәсең, ничектер шундый җиңел генә итеп үтә дә китә. Ә сәхнәдә кемнәр булачак? Сез генә түгелдер бит, әйме? Сәхнәдә әниләр һәм бәбиләр төркеме булачаклар, берсе кызлар пати. Шулай ук минем җырларымны башка артистлар да җырлый. Мәсәлән, Азат Кәримов, Алина Кәримова, аннарысын Гөлнара Габидуллина, Алла бирсә, Рөстәм Закиров табылырга тиешенә төрле артистларны инде буларның бөтенсендә халыкка шишеп үтсәм, тоже кызык булмас. Шуңа күрә килгәч бөтенсендә күрә калырлар. Ни өчен программаның исеме Мин дип атала? Программа Мин дип атала. Чөнки ул әйтәм ич менә мин 20 елдан артык инде татар эстрадасында хезмәт итәм. Минем өчен татар эстрадасында булу ул беренче урында тормады бер вакытта да. Шуңа күрә минем тормышым ничектер менә үз агымы белән бара. Мин бүген җыр язам, җырлыйм, мин бүген бармы? Бар. Иртәгә мин бармы? Юкмы? Мин теге ниндидер кайбер артист өчен бит инде ул как фаҗига кебегеме югалуы, менә андый нәрсә булмады. Аллага шөкер, үз аңымда без ничектер менә җайлы гына шундый рәхәт кенә итеп чыктык эстрадага. Безнең заманада бөтенләй башка төрле кагыйдәләр иде. Һәм шулай үзеңнең өстеңдә эшләп, конечно, бик күп кешеләр төшеп кала бара. Үзегез беләсез бит инде иләктән иләнә бара. Әмма ләкин ничектер вот халыкка үзеңне күрсәтеп, җырларыңны бүләк итеп, менә шулай дәвам итеп, иҗатыңны алып бару ул бер караганда җиңел, бер караганда бик авыр. Шуңа күрә бу минем беренчедән шул иҗат кичәм дип әйтәм инде. Аннарысын ул минем ниндидер бер нәтиҗә, мин инде үземә дә
шахсан үзеңә дә бит әле нәтиҗә кую кирәк. Теге кеше алдында гына бөтен нәрсәне күрсәтү түгел. Шуңа күрә бу минем көн, минем кичәм, һәм анда мин. Менә шундый итеп инде, шундый рәвештә. Бу ничектер теге нокта кую түгел бит инде. Юк, нокта кую түгел, әлбәттә киләчәктә әле нәрсә буласы мин белмим, әмма ләкин булачак нәрсә булса да. Ярый, әкрен генә без әлеге темадан күчербез. Инде без сезне 29 сентябрь көнне Пирамида концертлар залында Лилия Муллагалиеваның концертында көтеп калабыз. Шулаймы? Шулай, сәгать 5-тә очрашырбыз Алла бирсә. Берештән дә курыкмайбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Мен татар эстрадасы белән сез дус индеме? Дус мөнәсәбәттә аралашып яшисезме? Әйе, мин артистларның барысы белән дә диярлек, барысы белән күп, просто күп яшьләрне уже белеп бетермибез. Теге гел солянка концертларында бергә йөргәндә танышып бетәсең. Ә мин соңгы елларда инде бик андый концертларга чыгамыйм, чөнки балаларым кичкенә булганлыктан. Гомумән теге концертларның, общий концертларда бик йөри алганым юк. Барыбер алар шулай оештыручылар да аңлый бит инде. Ярар инде Лилиягә не до этого дип. Шуңа күрә теге бик кирәк булган, бик теге шундый теге берәр әйбердә шулай чакыр балалар инде. Шуңа күрә бөтенсе белән дә дус, Аллага шөкер. Чакырмаган чакта үпкәләтмиме? Юк инде, әлбәттә, мин андый кеше түгел. Мин теге менә бөтен нәрсәне дә, бөтен әйберне дә положительный яктан, менә уңай яктан кичерергә тырышам. Даже менә төрле вакыт була бит инде, күңел тулган чаклар була. Менә шундый теге аралашып, ачуланышып киткән вакыт. Андый вакытта да димәк шулай булырга тиеш булган, бу нәрсәнедер, значит, каплый, вот нәрсәгәдер бу әйбер килеп чыкты дип, менә шулай үткәреп җибәрергә тырышам. Шуңа күрә ул үзеннән минем характерым шул хәтлек яхшы. Мин үземне теге мактап утыра димәгез, мин үземнең характерым белән кай вакыт кырымдагы кешеләргә дә теге булышлык итәндер дип әйтәсем килә. Кичкенә генә рубрика ассоциация. Мин сезгә артистларның исемнәрен әйтәм. Әлеге артистлар нинди машина белән бәйле булырга мөмкин икән. Аларның образларына, характерларына туры китереп әйтергә кирәк булачак. Машина маркаларын беләсез инде, әйме? Теге бик исем китеп шуның хәтлек теге разбираться итмим инде, тырышам инде. Теге гаип итмәсеннәр инде артистларыбыз, ялгыш мин Ньюторга әйтеп ташласам. Ярый, тикшереп карый. Ландыш Нигъмәтҗанова. Ландыш Нигъмәтҗанованы күз алдына китергәч, тарас лимузин күз алдына килә. Шундый ак жемчуг төсендә, шундый матур, теге фарлары яктырып торган, шундый. Дилә Нигъмәтуллина. Дилә Нигъмәтуллина күргәчтен кабриолет, ачык машина күз алдына килә. Айгөл Бариева. Айгөлгә килгәндә, Айгөлгә Audi килешәдер кебек. Әнвәр Нургалиев. Әнвәр Нургалиевны күз алдына китергәндә, ничәтер мин аны Хаммерда күз алдына китерәм. Айгөл Рәхимова. Айгөл Рәхимованы тоже менә ничәтер лимузин күз алдына килә. Значит, алар Ландыш белән бүлешәләр инде. Берсенә кара лимузин. Фирдус Тимаев. Фирдусны әйдә Land Cruiser'га утыртабыз. Илназ Бах. Илназ Бахка Range Rover. Рифат Зариповка нинди машина туры килә? Беләсезме, Рифат Зариповны күз алдына китергәч, мин аны вообще менә шундый кожаный теге курткалардан, шундый теге киемнәре ялык-ялык итеп торган, шундый крутой бер мотоциклга. Нәрсә дип аталар андыйлар? Harley Davidson белән. Вот, шундый теге каяндыр теге килә торган. Шулай дип күз алдына китерәм. Кичкенә генә Рифат утыра. Ул кожаныйларын кигәч зурайып китәчәк. Элвин Грейга мин вообще вертолет бирер идем. Һәм инде Салават абый Фатхетдинов. Салават абыйга самолет бүләк итәрим. Ә сиңа үзеңә нинди машина туры килә? Минем бүгенге көндә үземнең RAV4, исән-сау йөрсен, миңа шулда җитә. Шундый рәхәт, мин яратам машинамны. Чөнки ул минем лилия чәчәкле бердән-бер, шуңа күрә ул мин саклап йөрсен. Менә машина дигәннән искә төште. Бик күп Instagramда шундый мәгълүмат барлыкка килгән иде. Эзләгән идегез, гаепчесен таптыгызмы, кем сезне бәрдереп киткәндә? Кызганычка каршы табылды, но ләкин акчасын бирергә җыенмый. Ремонт ясалдымы инде? Юк, һаман шулай йөрибез. Экспертизалар үткәрдек. Суд аркылы алып булмый инде. Әйбәтме ремонт? Әйбәт. Эшсез түгел. Гафу итендеме соң тапкан кеше? Юк. Менә шундый кешеләр дә бар икән, тәрбиясез. Тиз табылды, әйме? Тиз табылды.
Ялгышмасам, тормыш иптәшегезнең һәм улыгызның туган көннәре бер тирәдә. Билгеләп үткәнсездер, ниндирәк бүләкләр ясадыгыз икән? Аларның туган көннәре шундый рәхәт вакытта, ул җәй көне. Менә мин үземнең көз көне булгачтан, минем кызымныкы да көз көне. Но җәй көне туган көннәрен билгеләп үтүчләргә мин шуның хәтле кызыгам, чөнки рәхәтләнеп алар суда кыйнала, каядыр баралар, табигатькә чыгалар, шундый күңелле кояшлы көндә. Бүләк дигәннән мин теге тормыштан нәрсә кирәк, шуңа күбрәк басым ясыйм. Мәсәлән, Данилга инде я кием салым бүләк итәргә тырышам инде. Но аның шундый бер гадәте бар, соңгы елларда ул именно туган көне алдыннан аның Иделгә икенче телефон төшеп китте инде. Шуңа күрә аңа инде быел әтисе икенче телефон алып бирде, чөнки аның айфоны да шул су төбенә төшкән иде. Чөнки иебез су кырыенда булгачтан гелдеге басмадан йөри дә, әтегенең кесәсеннән видимо төшеп кала. Или үзе специально ыргыта инде. Яңартып торыр өчен. Яңартырга ие. Быел тоже шул ситуация, шундый хәл. Ә мин иремнекенә инде менә аңа без инде фитнеска йөрергә яратабыз, бассейнга йөрергә мин аңа абонемент алдым инде. Кызыгыз Эльвина гимнастика белән шөгыльләнә. Нинди ярышларда катнашасыз, җиңүләр яулыйсыз микән? Әйе, Эльвина безнең башта художественный гимнастикага йөрде. Аннары соң инде безнең акробатика, менә шул спортивная акробатика дип атала инде, шуңа бирдек. Ул бик талантлы бала, әмма әзрәк ялкаурак. Кемгә ошаган икән? Менә кем белгән инде, бардыр инде, миңа да тизенә дә ошагандыр, монда ул аңа гына ошаган, или миңа гына ошаган дип булмый, монда ялкаулык барыбызда да бар бит инде. Шуңа күрә теге талантлы кешеләр вообще алар ялкаурак була бит инде. Аларны әзрәк этеп төртеп йөртергә кирәк. Ул теге нәрсәседер барып чыкмаган кеше әрсезләнеп тормышта инде, менә мин моны эшлим дип эшли бит инде. Шуңа күрә ул яктан аңа Ходай Тәгалә талант биргән. Менә шуңа без аңа әйтәбез инде һәрвакыт, кызым, бу синеке, это твое дип инде. Сәхнә һәм гомумән менә шушы спорт, гимнастика ул синеке, син аны ташлама бер вакытта да дип. Ярышларга катнаша, бара, әле пока теге сольный номерлар куймадылар, ну киләчәктә куябыз дип уйлыйлар инде тренеры белән. Булай командада яхшы выступать итә, дипломнары, медальләре бик күп инде аларның. И тулы инде, чемодан тулы аларның медальләре. Аларны кая куеп бетербез инде. Сагышланма гомер уза диеп, син кайгырма яшелек үткәнегә, үткәне Лилия Муллагалиева ул әле автор башкаручы. Җырларны нинди стильдә күбрәк иҗат итәсез? Минем җырларым төрле стильдә. Менә бу 3нче улым Ильясны тапканнан соң минем ничектер әле миңа бер көнне бер дус кызым да әйтте, синең җырларың салмак һәм ниндидер теге философский җырларга әйләнде синең репертуарың дип. Шуңа күрә чыннан да минем соңгы җырларым дөньяви караш белән бәйле. Киләчәктә нәрсә буласын мин әлегә белмим. Әмма ләкин төрле стильдәге җырлар, менә бу концертымда минем мәсәлән 10-12 ел элек язылган җырлар да яңгырайчак. Мин аларны элек яздым, но алар ул заманага туры килмәде. Менә аларның вакыты хәзер җитте. Менә ничектер теге алдан күреп язылган җырлар дип әйтим инде. Шуңа күрә ну кайбер җырларның яше үткән дип әйтим инде, алар уже миңа килешми. Шуңа күрә аны яшь чагында җырлыйсы калган икән дип уйлаган җырлар бар. Мин аларны инде әлбәттә җырламаска тырышам, яшьләргә бирергә тырышам. Төрлечә. Кемнәргә күбрәк җырларны бирәсез? Кемнәр җырлый сезнең җырларны? Дөресен әйткәндә, мин бик автор башкаручылар белән эшләгәнем юк, чөнки мин җырларны бирәм дә, я бер атна тыңлыйбыз дип, я ни дип, менә ничектер вот кире үзем әйләнеп кайта да җырларым, мин аны үзем җырлыйм инде. Менә шулай теге, әйдә менә бу җырым миңа ошады дип, тәгаен миннән сораучы булса, мин аларга бирәм. Булай менә мин биреп, күп җырым үземә кире кайта. Ничектер вот мин бер артистны күз алдымда китереп язам, мәсәлән, ул артистка ул җыр бөтенләй яшамаска мөмкин. Менә шунысы бар. Шуңа күрә мин хәзер аңлыйм авторларның да ни өчен алар теге җыр язалар да инде, аннары еллар буе шалтыраталар, җыр әзерме дип, хотя аларның ул җырларын караган да булмаска мөмкин. Менә хәзер мин аларны аңлый башладым. Чөнки чыннан да ул минем өчен, алар минем газиз балаларым кебек, шундый менә шуның хәтле кадерле ул җырлар.
Мин аны тыңлыйм, мин аны кай вакыт машинада барам, мин аны җырлыйм, үземне җырлана үзем елыйм дигәндәй шундый теге менә ничектер үземә минем үземнең җырым бик кадерле. Бәлкем ул кырыйдагы кешегә аны хәтлек түгелдер, әмма ләкин шуны җиренә җиткереп прямо бөтен йөрәге белән җырлатасы килә башка кеше авызыннан да. Синең иҗатта иң уңышлы җыр нинди җыр икән? Үземнең язылганмы? Әйе. Гомумән, юк, гомумән. Син башкара торган. Ну, мин элегрәк мине сәхнәгә алып чыккан җыр кырсын күңелгә иде инде. Соңгы елларда үземнең автор буларак менә шушы без авыл кызлары һәм бәби китабыз әле җыры инде барыбер минем иҗатымны дәвам итте дип әйтим мин инде. Сәхнәгә менеп килә торган Лилия Муллагалиевны хәтерлисең дәйме? Әлбәттә, ул бер вакытта да күңелдән китми торган җырлар. Ул вакытта сәхнәгә менергә җиңелрәк идеме, ничегрәк иде сөйләп җибәр әле. Әлбәттә, ул вакытта беренчедән җырчылар да азрак, аннары соң дөнья бөтенләй икенче төрле иде. Ничектер беренче чиратта синең тавышың, синең белемең, синең иҗатың һәм гомумән син үзең. Хәзер барыбер беренче чиратта синең акчаң бармы, юкмы? Чөнки бөтенләй бер акчага корылган радио, телевидениеларга хәзер ротациягә җыр бирәм дисәң дә, булай гына куелмый бит инде, бөтен нәрсәне сатып алырга кирәк. Хәтта җырлар сатыла бит инде, лек андый нәрсә юк иде бит инде. Шуңа күрә булар барсы да теге тормыш үзгәргән саен эстраданың да тормышы үзгәрә бара. Менә шунысы белән әзрәк кызганыч. Хәзерге яшьләргә күпкә авыррак. Йылдызланган чак булдымы икән? Юк, йылдызлык ширин мин бөтенләй аңламыйм да нәрсә икәнен, чөнки мин андый юк йылдыз булмаганмындыр ахрысы. Андый дәрәҗәгә менеп җитмәгәнмендер дип уйлыйм. Нигә алай? Юк, менә чөнки ул шир белән җирләмәгәч бит инде белмисең нинди шир икәнен. Шуңа күрә мин аңламыйм ул нәрсә, ул бөтенләй нәрсә икәнен мин аны аңламыйм. Күргәнең бармы менә йылдызлык белән авырган артистларны? Ну, төрлечә инде тормышта, иҗатта очраштыргалаган булды. Мәсәлән, теге гади генә аралашканда без шундый дуслар, мәсәлән, анда уже әзме-күпме кеше алдында күренә башлагач инде исәнләшмичә үтеп киткән булгалады шундый нәрсәләр. Менә син сәхнәгә менгәндә сине ничек булса тәнкыйтьләделәрме, критика булдымы икән? Әлбәттә, нинди генә өлкәгә кагылсаң да ул тәнкыйтьсез була алмый, чөнки ниндидер яңа эш башлаганда барыбер бөтенсе дә җитешсезлекләр беренче чиратта күренә бит инде. Шуңа әйткәләделәр инде, әлбәттә, теге кием ягыннан да, мәсәлән, анда гәүдә ягыннан да, яисә үзеңне үзең тотышу ягыннан да, бар яктан да. Әмма ләкин тора син аларны үзең үзгәртергә тырышасың, һәм аннары кайбер үзгәрми дә инде. Халыкта күнә инде шуңа. Шуңа күрә ниндидер бер алтын урталыкны табырга тырышасың инде. Күбрәк кием буенча критика яудымы, яисә нәрсә яктан? Ул төрлечә. Менә шул гына дип әйтә алмыйм. Булды. Хәзер хәтерләмим инде, но булды андый нәрсәләр. Китә калсаң, арайрак димә, шикләп булмый. Җаннар арасын, җырымны син, бары тик ытып кал, җырым аша килеп табарсың. Беләсеңме, тагын бер кечкенә генә рубрика бар. Булды, булмады. Мин сораулар бирәчәкмен, кыска гына җавап бирергә кирәк булачак. Булды яисә булмады. Киттек, әйдә. Ирегезнең телефонын актарганыгыз булдымы? Булды. Нинди булса да гамәлне эшләгәч үкенгәнең булдымы? Әлбәттә булды. Үзегез уялырлык чыгыш булдымы? Булды. Вәгъдә ителгән очрашуга килмәгән чаклар булдымы? Булды. Берәр артист белән талашканың булдымы? Ну, булгандыр инде бу тормыш. Ришвәт биргәнең булдымы? Булды. Тормыш иптәшегездән акча яшергәнегез булдымы? Юк. Сәбәпсез тавыш күтәргәнегез булдымы? Бер тавышта сәбәпсез була алмый. Юк. Сәхнәгә ертык кием белән чыккан булдымы икән? Булды. Кибеттә әйбер урлаганыгыз булдымы? Юк. Артистларның серләрен сөйләгәнегез булдымы? Юк. Психологка барганыгыз булдымы? Юк. Җырның сүзләрен онытканың булдымы? О, булды гынамы? Күп була. Бик кызык җаваплар алырга туры килде. Ирегезнең телефонын актарырга туры килдеме? Нәрсәгә актардыгыз икән? Дидемиш? Нәрсәгә актарырга туры килде икән? Ну, кызык инде, кемләр аралаша микән, кемгә исемес язам икән дип яшерәк чакта булды инде. Тавыш күтәрелдеме аннан соң?
Ну, бір-екі тапқыр өлеш алдым да инде ташладым инде ул гадәтне. Димәк, менә шундый гадәт хәзер бармы юкмы әле? Бетме? Хәзер юк, хәзер юк. Аннарысын элек менә яшәрәк чакта мин көнләшә идем. Мин яшермим. Мин сиздереп көнләшә идем. Менә шундый теге ничектер бу миңа авыр була торган инде. Шундый теге менә ничектер мин уйлый идем инде мин генә буларга тиештер кебек. Аннарысын инде мин башыма килеп җитте, ират ул гомумән ирекле кеше буларга тиеш. Шуңа күрә мин уже күз йомам бөтен нәрсәгә. Күбрәк кемнәргә көнләшә идегез? Янәшәсендә эшли торган кызлар. Анда бесполезно да кем икәнен күрмисең. Ну, көнләшәсең инде. Ә ул сезгә көнләшә идеме? Ну, төрле вакытта булды инде, булган чаклар булды. Но алай телефоннарымны бәлкем актармагандыр. Сезнең кебек. Ие. Сәхнәгә йыртык кием белән чыккан булдым икән. Бу качан булды? Ой, ул беләсеңме, менә инде лямкалар изелеп китеп, яисән дә фырт тегеннән сүтелеп киткән чаклар булды инде. Шулай теге тараташ катып кына җырлап алулар инде. Андый нәрсәләр булмый калмый инде. Я чыкканда, мәсәлән, минем битине Гөлшлеев белән йөрим. Берсендә чыкканда, шулай Казан милли мәдәният үзәгендә эшләгәндә, артыма бастылар да инде изелеп калды минем итәгем. Мин шулай чыгып киттем, әле президент залда утыра иде. Шулай җырлап кирдем, артны борылмыйча гына былай гына кирдем, былай гына чыктым. 4нче бәби көтәсез икәнегезне белдек. Инстаграмда әлеге постны чыгардыгыз. Бу чыннан да шулай микән? Әйе, Аллага шөкер. Мин моны инде ни өчен чыгардым? Чөнки бик күп язалар. Әле ул теге беренче бала, икенче бала булганда ничектер алай игътибар итмиләр. Хәзер ничектер менә күзлек белән караган кебек теге, мәсәлән, хатын-кызлар консультациясенә бит инде бардым димме. Анда да танып инде, ой, шулай икән, булай икән дип теге мине кычаклап алып, теге аптыратып бетерүчеләр бик күп булды. Аннарысын берсе-берсенә әйтә, видимо, берсе-берсенә әйтә инде. Гапкади кешеләр директка язалар инде. Теге уже 50ләп кеше сиңа яза, аны инде җавап биреп утыр булмый инде һәрберсенә. Шуннан барыбер моны беләләр өчен, тем более мин уже теге гәүдәмдә дә үзгәрешләр бар дигәндәй. Кемне көтәсез? Малаймы яисә кызмы? Безгә барыбер ирем кыз тели, балалар Эльвина кыз тели, малайларга барыбер. Ә минем өчен барыбер, чөнки минем уже кызым да, улым да бар. Исән-сау күтәреп бетерергә кирәк менә шунысы. Бер фикереңне күрдем, ул да булса, гаилә беренче урында. Димәк, сәхнә барыбер арттарагаймы? Әйе, сәхнә минем өчен ул как хобби кеберәк дип әйтимме. Чөнки мин үземне өйдә әни кеше буларак, хатын-кыз хуҗа бикә буларак үземне уңайларак хис итәм. Аннарысын без шундый теге тулы гаиләдә үскән, әти-әни шаугыр килеп торган 5 бала, гаиләдә мин 5нче бала бит инде. Ничектер вот бөтенесе дә шушы гаилә белән бөтенесе бәйле. Шуңа тормышта да минем җырлавым, иҗатым әйтәсем килә инде теге алар каршы килсә әлбәттә миңа китеп теге үкенеп гаиләдә генә утыру ул тоже бер күңелле хәл булмас иде. Шуңа күрә алар инде минем хезмәтемә каршы килмәгәнгә мин инде вакыт чыгып та алам, вакыт югалып та алам дигәндәй. Шуңа барыбер менә үзем өчен хатын-кыз буларак беренче урында мин үземне әни хуҗабикә итеп хис итәм. Миңа гаилә кирәк. Шуңа күрә мин сәхнәдән бүген китәм дисәм дә мин үкенмичә китә алам. Бигрәк матур хатын-кызның бәби көткән мәлләре, әниләрдә, бәбиләрдә гүя дөнья ямнары. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле. Шулай итеп, Лилия хәзер безнең тамашачыларга мөрәҗәгать итәргә була. Рәхим ит. Хөрмәтле телевизор караучылар, һәр барчагызны да менә тормышта нинди генә хәл килеп чыкса да, үзегезне һәр вакыт күтәренке кәефтә, күңелегез тулы хис, ярату, мәхәббәт белән бәйле булсын дип әйтәсем килә. Шуңа күрә һәр вакыт балкып яшәгез. Сезнең артыгыздан шундый якты, нурлы ис калсын. Мин сезне барыгызны да концертларында көтеп калам. Очрашырга насыйп булсын. Һәм һәр вакыт бергә булыйк, җырлап яшик, күңелле итеп. Дуслар, шулай итеп Лилия Муллагалиева белән аралаштык, серләрен белдек. Һәм инде ни өчен куркыныч булмаган урынны сайлаганны аңлагансыздыр. Сездә тиздән инде яңа вакыйга көтеләчәк, сезнең гаилә яшәячәк. Котлыйбыз сезне. Рәхмәт. Инде әлбәттә ни өчен куркыныч булмаган, чөнки мондый
авырлы кешене андый зур колесоға алып менмәс идең. Менә шуңа күрә инде әлбәттә курыкмыйча рәхәтләнеп боҗрада йөри аласыз дуслар. Дуслар, шулай итеп, без сезнең белән саулашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Пока-пока. Әйткәнемчә, вакыт дигәнең тиз уза. Шоу-без тапшыруына бүленеп бирелгәне дә ахырына якынлашты. Барыгызга да күңел тынычлыгы, күтәренке кәеф теләп, мин Ландыш Нигъмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Пока-пока.